Менә тормыш булгач, минем өчен бик кадерле әйберләрнең берсе, мәрхүмнәребезне сугышта һәлак булган авылдашларыма менә шушы әйберне эшләгәнч, күңелем шул хәтле монда минем. Ниндер моңсу да, горурлану хисләре дә бар. Аллага шөкер, Аллага Тәгаләгә мең рәхмәт. Шуңа күрә дуа белән башлыйм. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вәссәлату вәссәламу ва галә расулиллаһи Мухаммадин ва галә алихи асхабихи аҗмәгин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Аллага шөкер. Менә исән чагында аларга мәңгелек истәлек калдырдык. Алар үзләренең гомерләрен, үзләренең татар кешеләр итеп, татар милләтен урыс дөньясына күрсәтеп һәлак булган кешеләр сугышта. Ничек менә миңа бәхеткә шундый кешеләр туры килде. Элекке Таттелекомның хуҗасы Лутфулла Нурисламович миңа әйтә: "Әйдә, Әсәрабый, сезнең авылдашларыгызны сугышта һәлак булган авылдашларыгызга памятник эшлик әле", ди. Мин әйтәм: "Ничек эшләрсең икән инде, хәзер бит син эшеңнән киттең", дип. Ул әйтә: "Мин эшләячәкмен. Мин инде шул хәтле рәхмәтлемен. Инде икенчесе әлбәттә Азнакайның башлыгы, җитәкчесе Марсель Зөфәровичка бик зур рәхмәт. Ана шулай матур итеп менә сез аны күрәсез. Шул хәтле матур эшләнгән ул. Аларның исемнәрен, аталарының исемнәрен миңа инде ярдәм итте әлбәттә. Менә минем җирле үзидарә инде иң ярдәм иткәне минем бер туган абыем. Менә ул язып бирде. Бер кемдә язылмаган әйберләрнең барысында исемлекләрен. Мин инде шаккаттым, һәм аңа инде мин мәңге рәхмәтлемен. Мин әйтеп куям, әгәр дә монда калса берәрсе, күңелләрендә булса, безнең менә туганыбыз калган дигән кешеләргә мин яздырачакмын, чөнки анда урын бар. Урын бар. Буны ни өчен сөйлим, җәмәгать? Менә бүтән юкка чыккан авылларның, мәрхүмнәрнең менә шундый истәлекләр калырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын миңа ярдәм иткән кешеләргә. Алар бик зур эш эшләделәр. Күңелдә бер генә тойгы кала, исән чагында Аллаһ Тәгалә миңа шушы әйберләрне күрсәтте дип сөенеп куям.